секірәп башлар әйләнә бу түнгі хистән чибәр кызлар минем янда янә шәһәр вакытта мин мажор тыңла минем сүзне минем жырны көйне син дурак кем дурак оф дип әйтмә миңа бер кайчанда әти көчле мин мажор вау мин басамын газга вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мин өчен мин мажор вау мин басамын газга вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мин өчен мин мажор Телефон шалтырый, алло, әйе, нәрсә? Нинди проблема? Вау! Хәзер бер звонок, вопрос решен. Әйтегез, мин мажор, жырлагыз, мин жырлыйм. Дигез, мин дим. Бу дөнья безнең өчен, ә син кем? Гитарист уйна, мин мажор. Вау, мин басамын газга. Вау, түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мин өчен мин мажор вау мин басамын газга вак түрәләр башы игезәйдә 600 ат көчле авто мин өчен мин мажор Белем югары, телләр беләбез Бер-ике, өчне, дүртне Бүген монда, ә иртәгә кайда яхшы без шунда Әти текә, ә мин